ижат, сәнгать турында сөйли башлагач, сәяхәтебезне дә шул рухта тәмамларга булдык. Туган як тапшыруының бүгенге соңгы герое Менделеевск районының Ижевка авылында яшәп, туган як турында җырлар иҗат итүче 18 яшьлек автор башкаручы Илмира Нәгыймова. Илмира ягымлы яз, йолдызлык кебек республика күләм җыр бәйгеләрендә алдынгы урыннар ала. Кичкенәдән җырлап үссә, 1 ел элек шигырьләр һәм аларга көйләр яза башлаган. Мин 3 ел Менделеевскка 25 километр Менделеевскка йөрдем. Шулай, мәктәптән соң шул музыкаль мәктәбенә барып шулай. Анда туганнарда кунып, минем туганнарым анда яши. Туганнарда кунып, шулай йөридер инде. 3 ел шулай йөрдем, отличныйга бетердем, Аллага шөкер. Аннары инде Аухадиевсендәге Казан музыка коллеҗына кердем. Әтием дә бик матур җырлый, әнием дә. Әнием инде индийский җырларын бик матур җырлый. Ул татар җырларын бик итми җырлый белмим, менә индийский җырларын бик матур чыга. Әтием инде менә әтинең туганнары бөтенесе менә бөтен як җырлыйлар, бөтенесе матур җырлый. Үзем җырлар яза башладым бу елда. Үземнән белмим, әллә инде менә шундый хис кирдеме инде. Хәзерге вакытта үземнең үз җырым бар. Иләрне башта мин баянда Аладринның көен итеп, булай на слух дигәндә инде. Аннары минем фортепианода инде шулай диктофоннарга яздырып, студияга барып, күрсәтеп, шулай яздырдым минем. Мөгаен һәр районның үз туган ягына гашыйк, Илмира кебек яшь, шибәр, тырыш кызлары вә уллары булырга тиештер. Һәм Аллага шөкер алар бар. Хөрмәтле телевизор караучылар, шулай итеп Менделеевск районына багышланган туган як тапшыруы ахырына якынлашты. Сезнең һәм безнең туган якларда исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта очрашырга язсын. Җирләрдә